Смәел авылы турында язма 1678 елда барлыкка килгән. Ул чакта бу авылда 27 хуҗалык булган, хәзер 200дән артык. Фәварис Галиев барлык җанисәп мәгълүматларын өйрәнгән. Смәел турында аннан да күп белүче юк. 1678 һәм 1754 елга хәтле булган переписларда ир-атлар гына исәпкә алынганнар, хатын-кызлар исәпкә алынмаган. Чөнки налог салынган ир-атларга хәрби хезмәткә ир-атлар чакырылган. 1762 елдан соң хатын-кызларны да исәпкә кертә башлаганнар. Беренче бөтендөнья сугышы чорында таралган испан гриппы да авылны читләп үтми. Аны кешелек тарихындагы иң куркыныч пандемия дип әйткән булалар. Миллионлаган кешенең гомерен өзгән. Татарстанның ерак авылларына ул сугыштан солдатлар белән кайта. Бер ел эчендә безнең халык авырый һәм шушы авырудан 15 кеше вафат була. Мондый мәгълүматларны Фәварис Галиев ике чыганактан, метрика кенәгәсеннән һәм халык санын алу нәтиҗәләрен өйрәнгәч ачыклый. Аларны китап итеп бастырырга җыена. Һәр гаилә турында мәгълүмат белүен шәҗәрәләр төзүдә куллана. Кызыксынучылар күп ди. 16 буын бабасын белә белеп чыга инде ул. 1834 елгы ревизия мәгълүматлары тупланган. Ревизский сказкага кертелгәннәр. Бу инде 8нче ревизия. Ревизские сказки әкият түгел, чынбарлык турында сөйләү. Россиядә шундый 10 ревизия үткән. 1718 елдан 1858 елга кадәр. Беренче икесендә ир-атлар гына, калганнарында хатын-кызларны да саный башлыйлар. Монда гаилә составы гына күрсәтелә, но баш биттә күрсәтелә инде. Нинди сословиедә булганнар. Типтәрләр анда ясашный татары инде. Яки государственный крестьяне дип кенә күрсәтелә. Татарлар кириллица белән дә язылган һәм гарәп графикасы белән. Авыл җирендә күпме кеше яшәгән, күпмесе шәһәрдә, бу документларда анысы да ачык күренә. Татар халкы авыл халкыннан шәһәр халкына кашан әйләнгән. Менә мәсәлән, беренче сан 1719 елда 1800 генә татар шәһәрләрдә яшәгән. Бу әлбәттә инде зур дәүләт өчен, Россия өчен бик аз, 1%-тан да азрак. Әкрен-әкрен бу сан үсә башлый һәм инде 1795 елда 10900-гә үсә, 1897 елда бу 110900-гә менә. Бу димәк инде менә бу 19 гасырның ахырындан инде татар халкында урбанизация шактый зур дәрәҗәдә булган. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты татарлар халык санын алуда дип исәпләнгән фәнни басма һәм анимацияле ролик булдыра. Анда милләттәшләребезнең 16 гасырдан алып бүгенгәчә халык санын алуда катнашуы бәян ителә. Шушы дәвердә аларның саны, теле ничек үзгәрә, этник төркемнәр ничек барлыкка килүе күрсәтелә. Бездә Казан татарлары я Идел татарлары дип әйтәләр инде аларны. Шулай ук бездә Себер татарлары бар, бездә керәшеннәр, керәшен татарлары бар, бездә Касыйм татарлары бар, бездә Әстерхан татарлары бар. Менә бу төркемнәр, алар барысы да тарихи нигездә барлыкка килгән, чөнки безнең Алтын Урда таркалгач, төрле татар дәүләтләре барлыкка килгән. Милләт буенча саный башлаганнар революциядән соң гына. Татарлар турындагы мәгълүматны үз китапларына туплаучыларның берсе Римзил Вәлиев. Ул җанисәп саннарын кызыксынып өйрәнә. Башка җиргә күченү, туу, үлүчеләр, кайберәүләрнең милләтенә булган мөнәсәбәте, татарларның саны төбәкләрдә гел үзгәреп тора, ди ул. Әлбәттә, 80% халык татарлар Идел буе һәм Урал округында яши. Күпчелек шунда бит. Ә менә кечерәк өлкәләрдә алар шулай ничектер тирә мохит булмагачтан, гаиләдә бик ныклы булмагач, анда кимү көчле. Шулай да бер үк төстә түгел. Мәсәлән, Мәскәү өлкәсе узган ике җанисәп вакытында анда арткан, хәтсезгә арткан. Ханты-Манси өлкәсендә, округында арткан. Монда халык эшләргә бара бу якка. Менә кем күчеп кая бара, шунда, ягъни татар әле дә динамик милләт. Әйтик, Әстерханда 2002 елда 77 мең татар булган, 2010 елда 60 меңгә кала. Пензада татарлар, авылда яшәгән татарлар, анда эшкуарлар, дин, мәчетләр. Шулай итеп Пензада 86806 татар булган 2002-дә. Һәм 2010-да да 86400. Шуңа күрә бу җанисәп кирәк. Җанисәпләр тарихын өйрәнсәң, тагын бер кызыклы мәгълүматка юлыгасың. Әйтик, 2002 елгы җанисәптә 700 мең тирәсе татарның туган телен белмәве ачыклана. 2010 елда исә андыйлар 1 миллионнан артып китә. Нигә шулай? Сәбәпләре һичшиксез төрле булырга мөмкин. Кайбер белгечләр гомумән туган тел мәсьәләсенә киңрәк төшенчә итеп карарга тәкъдим итә. Тел ул күз аллау системасы. Менә без ничек дөньяга карыйбыз, без татарча дөньяга карыйбыз. Менә ә тел ул үз аңның практик әйбере. Ягъни без менә күз аллауны тел аша аңлатабыз. Социологлар арасында шундый сүз бар. Саннар күп нәрсә сөйли ала. Аларны чагыштырып карарга гына кирәк. Чагыштырырга һәм һәр чорның үз вакыйгалары яссылыгыннан карарга. Безнең милли үзаң бу 10 еллыкта ныгыганмы? Бу сорауга җавап хәзер һәр татарның җанисәптә биргән җавабына гына бәйле. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Алмаз Зыятдинов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.